Шығарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Айсылу Мөсәлләмова. Әңгәмәне Миңназым Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында моңарчы бер генә театрда да булмаган вакыйга көтелә. Ул нидән гыйбарәт? Бу турыда без бүген театрның яшь актрисасы Айсылу Мөсәлләмова белән сөйләшергә булдык. Хайырлы көн, Айсылу. Исәнмесез, хайырлы көннәр. Тамашачыларның колаклары шомаргандыр инде, нинди тамаша икән дип, шуңа күрә моның асыл турында сөйләп китсәгез иде. 10 март көнне көндезге сәгать 12-дә безнең театрыбызда Шамил абый Фәрхетдинов иҗат иткән Татар теле, сәхнә теле дип исемләнгән дәрес спектакльнең премьерасы булып узачак. Димәк, гади премьера гына түгел, дәрес спектакль. Нәрсәдән гыйбарәт? Ул безнең бу әсәребезне Шамил абый Фәрхетдинов үзе иҗат итте һәм инде һәрбер артистка туры китереп, менә шушындый матур образлар тудырды. Әлеге спектакльне безнең яшь талантлы режиссерыбыз Камил Гатауллин сәхнәгә куячак. Спектакльдә барлыгы 7 артист катнаша. Спектакль дәрес форматында бара. Шуңа күрә аның күләме дә 45 минутлык кына. Бер сулышта карала. Анда җырлар да булачак, биюләр дә булачак, хәрәкәтләр белән. Ул ничек дип әйтик, сәхнә теле аша балаларга татар әдәби телен җиткерү, татар теленә мәхәббәт уяту өчен башкарыла бу эш. Һәм инде әлеге спектакльне, мәсәлән, татарча аралашмаган, ягъни татарча аңлап бетермәгән укучылар, яшүсмерләр, колакчыннар киеп тә әлеге спектакльне карый алалар. Син үзең дә авылда үскән татар баласы буларак, син дә татар мәктәбе саналса да русча укыгансыңдыр, име? Русча тапшырулар карагансыңдыр, ләкин телең камил, име? Татар телен әйбәт беләсең, җырлыйсың шуның өстенә, име? Театрда, име? Менә ничек шушы ана теле дигән зур казанышны югалтмаска кирәк. Син һәр балага бит инде тумыштан бирелә, менә ничек сакларга аны? Әлбәттә, шулай күбрәк гаиләдән киләдер дип уйлыйм. Күбрәк гаиләдә татарча аралашырга, күбрәк татарча укырга кирәк. Әлбәттә, рус телен дә белергә кирәк, ләкин татарча укып, без татарча дөрес итеп фикерли белергә тиешбез. Һәм инде менә бүгенге көндә безнең ТНВ каналларында балалар өчен төрле татарча тапшырулар, кинолар хәтта бар бит инде. Шуңа күрә күбрәк әти-әниләр менә шуңа игътибар итсеннәр иде. Татар спектакльләренә йөртсеннәр иде. Аңламаган очракта балаларга аңлатсыннар иде. Менә шушы спектакльдә нәкъ шуның өчен без менә әлеге спектакльдә безнең әдәби билгеле әсәребез Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бану спектакленнән үзек алып, без инде балаларга инде җентекләп шушы әсәрнең аңлап бетермәгән сүзләрен дөрес итеп аңлатып, аның мәгънәсенә төшендерәчәкбез шушы спектакльдә. Менә шуңа күрә күбрәк аралашсыннар, сөйләшсеннәр, балаларга мәхәббәт уятыр өчен әлбәттә әти-әни дә күбрәк татарча сөйләшергә тиеш һәм укырга тиеш. Бу әти-әнидән күбрәк киләдер дип уйлыйм инде. Чөнки менә минем әнием татар теле һәм әдәбият укытучысы буларак һәм инде китапханәче буларак та ул күбрәк өйгә безнең гел татарча китаплар алып кайтты һәм шуңа күрә мин күбрәк татар телен укып, татар теленә мәхәббәт минем кечкенәдән сеңеп үсте. Айсылу, ансы шулай. Гаиләдә һәр вакытта да безне яхшы гайрәттеләр, татар телен өйрәттеләр, сезне өйрәткәннәрдер. Ләкин Мөхәммәд абый Мәхдиев әйтмешли, татар кызлары Казанга килгәннән соң чәчләрен кистереп аталар, иң беренче җитеп име, слабот дип монда килгәннән соң име, русча күчәләр бездә сезнең шикелле кешеләр дип үзләрен ничек дип әйтим инде, кимчелекләрен яшерер өчен дип әйтим инде. Менә бу процессны сез ничек үттегез? Авылдан килгән тәрбияле татар кызы. Мин беләсез, мин Казанга килгәчтендә мин татар эстрада бүлегенә укырга кирдем. Һәм татар бүлеге булгач, әлбәттә безнең күп дәресләребез татарча алып барылды. Шуңа күрә мин күбрәк татарча аралаштым. Бергә яшәгән кызларыбыз, группадашларым, алар гел татар телендә аралаштылар. Шуңа күрә мин татар теленнән берничек тә миңа бизәргә андый форсат булмады. Мин һәр вакыт татар телендә аралаштым һәм укытучыларым да шулай аралаштылар. Мин инде Салават абый Фәтхетдиновның бүлегендә белем алдым. Анда безнең Рима апа Ибраһимовалар, Илмира апа Мифтахова, Хамматова, менә алар миңа белем бирделәр. Һәм инде шуңа күрә ничек дип әйтим,
менә миңа әйтәләр, Анда кысадан чыгу теләге булмады демәкче әй, андый бер нинди теләктә булмады. Мин хәтта үземдә көләм инде. Мин үткән гасырда туарга тиешлек кеше булганмындыр дип көләм инде. Шуңа күрә дә мин күбрәк классик әсәрләр укырга яратам. Классик менә спектакльләрне яратам. Һәм инде җырларны да нәкъ менә ретро җырлар, халык җырларын башкарырга яратам. Заманчаны да тыңлыйм, ләкин үзебезнең үткәнебезне онытасым килми. Мин һәр вакыт аның белән кызыксынып, үземә ниндидер яңалык алам. Тапшыру азагында Айсылу тагын бер мәртәбә исләренә төшереп җибәрик, кешеләрнең, укучыларның теләге булган кешеләрнең кайчан була бу һәм нинди нәрсәдән файдаланып була. Мин Пушкин карталарын күзәтеп әйтүем. Әйе. Хөрмәтле, кадерле тамашачыларыбыз, сезне барыгызны да 10 март көнне көндезге сәгать 12-дә татар теле, сәхнә теле дип исемләнгән спектакль дәрестә көтеп калабыз. Әлеге спектакльнең яшь чикләве 12+. Бу спектакльгә инде сез Пушкин картасы белән дә керә алачаксыз. Барыгызны да көтәбез, бик кызык булачак. Айсылу, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Тамашачыларны чакыруга без дә кушылабыз. Инде Биек Тукайыбыз театрын юкка гына тамаша кылу урыны булудан бигрәк кешенең хылкын театрга сәләтле билем йорты, әдәб йорты дип атамагандыр. Шундый йортларны үз итүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.